Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Яңа гасыр каналында Кым сәгате тапшыруның чираттагы чыгарылышы. Бүген студиябызның кунагы Татарстанның атказанган сәнгать эшлекчесе, Татарстанның халык артисты, Галиаскар Камал исемендәге Татар дәүләт академия театры музее мөдире Луара Шакирҗанова. Луара ханым, исәнмесез? Исәнмесез, Даниил, исәнмесез. Луара ханым, әйтегез әле, сезнең менә мактаулы исемнәрегез бүген алар сезне ияртеп йөриләрме? Әллә инде Луара Шакирҗановага ияреп йөриләрме? Мактаулы исемнәр. Аны уйлап торган юк инде, Даниил. Әйтәләр бит, ниндидер бер сүз бар, каядыр 50 яшькә хәтле син үзең өчен, исемең өчен, аннан соң инде исемең синең өчен дигән сүз дә бар. Шуңа күрә ничек бар шулай яшибез инде. Ул исемнәр әйтелә, күңелгә булай рәхәт, димәк, юкка яшәмәгәнсең. Габдулла Бишамуков, СССРның халык артисты, безне укыткан иде, мәрхүм. Аның бер сүзе истә. Ул үзеңнең шөгылең белән, яраткан эшең белән файдалы булып яшәү бик әйбәт, әмма шул эшеңне әле күреп бәяләсәләр, ул инде тагын да күңелле дип. Менә шулай дип җавап бирим. 50-дән соң инде исем сезнең өчен эшли дип, менә минем өчен эшләде дип әйтә аласызмы? Мин кирәк булган җирдә исеме барманың, юкманың дип тормадылар, инде чакыралар. Шунда ул өстәмә бер минем исем алдыннан әйтелеп кителә инде. Бәлки кемгәдер аның бардыр әһәмияте дә. Минемчә алай мин сизгәнем юк инде аны. Гомумән менә безнең илдә дип әйтик, Татарстанда, Россиядә, мин сәнгать дөньясын аерып әйтәм. Сәнгать дөньясы менә бу мактаулы исемнәрдән башка гына яши алыр иде микән? Алыр иде. Чөнки Европада бит андый атказанган халык артисты дигән исемнәр юк, әйме. Халык яратса, кемнедер белсә, ул аны белә. Артистның үзенә, иҗат кешесенә үзенең таланты, хезмәте, уңышлары, казанышлары өчен ниндидер анда премияләр бардыр инде, аларда да бар бит инде, яки анда матди яктан ул күбрәк ала башлый торгандыр. Бу турыда сүз бездә дә күптәннән бара инде. Аның хәзер бәясе дә төште бит дигән кебек инде. Күпләп бирәләр дә, шул ук вакытта бик лаеклылар алмый калган очраклар да бар тарихта, үзебездә дә баралар. Ягъни 30-нчы гадел булып бетә алмагачыннан, аның теге сорау туа инде, кирәкме бу, кирәк түгелме дигән сорау. Әмма исемен йөрткән кешеләргә рәхәттер инде. Безнең менә Ринат Тажетдиновка СССРның халык артисты дигән исемгә бөтен документлар әзерләнеп беткән чакта СССР таркалды. Аңа бәлки безнең өчен дә бераз бу кызганыч, үкенеч булып калды. Анда исем йөртүчеләр бүгенге көндә бит инде алар бармак белән саналган. Бездә инде алар исәннәр түгел, бездә алар башка республикаларда әзрәк тә булгандыр. Бездә әле алар алай да менә үзебезнең театрда гына да әйтеп китим инде. Марсель Сәлимҗанов та булды, Шәүкәт Бектимиров, Габдулла Шамуков, Фуат Халитов, аңа кадәр Хәлил Әбҗәлилов беренчеләрдән булып, һәм Азат Аббасов бар иде, җырчы опера театрында. Менә ул менә мактаулы исемнәрдән башка ул яшәп була инде ул. Ә менә бу дөньяда белемсез яшәү бик авырдыр. Менә мин беләм, сез һәр вакытта белемгә, мәгърифәткә омтылган шәхесләребезнең берсе. Ник дигәндә, сез бит менә театр училищесы белеме белән генә чикләнеп калмыйсыз. Гадәттә безнең күпчелек актерларыбыз, алар менә шушы театр училищесы белеме белән гомер дәвамында хезмәт итәләр. Сез менә үз вакытында, ул вакытта Ленинградның театр, музыка һәм кинематография институтының актерлар бүлеген тәмамлагансыз. Менә сезне югары белем алырга ул вакытта ук, димәк, ниндидер сәбәп, этәргеч мотивация булгандыр. Шулайдыр. Безнең барыбызда гаиләдә укытучылар гаиләсе инде. Абыйларым КХТда, аннан соң югары хәрби мәктәптә икенче абыйым укыды. Апа Лена Шагырҗанны беләсез инде, ул белеме буенча педагог институтын тәмамлады. Мин дә югары белемле булырга тиеш дигән максат андай булмагандыр да ул. Әгәр дә шул елда, шул вакытта шушы Ленинградта милли татар студиясы укымаган булса, шулай калган да булыр идем бәлки, әмма менә мин шулай фурсат
куллана алганмын ничектер шул вакытта. Анда укыйлар иде инде. Без бит әле театр училищесында укыган чакта кабул иттеләр анда, әйме. Безнең инде бик тә Ленинградка, институтка керәсе килә, әмма Марсель абый Сәлимҗанов, безнең җитәкчебез, курс җитәкчесе, берегезендә алмыйм, барып та тормагыз имтиханга диде ул. Без ул вакытта 2нче курста микән, 3нчедәме укыйдык. Ягъни аның җибәрәсе килмәде. Юк, мондагы курс аныкын тәмамлыйбыз, әтегендә башкалар инде. Аннан соң мин Татар дәүләт филармониясына эшкә чакырылып, анда бер Зифа Басыровалар белән, әле Гали Җәмиханов кебек атаклы артистларыбыз белән гастрольләрдә йөреп алганнан соң, көз җиткәч, мин ишеттем, безнең анда укыган студияда менә бер һәлакәт була, бер кыз һәлак була, ничектер кызлар азрак, кирәк икән өстәмә шундый дигән сүзне минем колакка килеп керүе булды. Мин аны ничектер сораштым, һәм менә тәвәккәлләп чыгып киттем шунда. Үземдә шакката мин аңа бүген. Язмыш иртә. Язмыш иртә. Шуннан баргач, инде анда мине тыңладылар, аннан соң алар бит инде 2 ел укыганнар иде. Синең инде төп нигез театр училищесы бар, белеме бар, сиңа кирип китү җиңелрәк булыр дип, алар мине тыңладылар, карадылар, шулай итеп алдылар. Һәм мин әле анда әлбәттә 1нче, 2нче курс өчен күп кенә имтиханнарны биреп йөрдем. Күбесеннән Аллага шөкер. Анда менә ритмикалар, биюләр, анда тагын ниндидер гримнар, алардан инде миңа шундукта без сезгә хәзер 5 куябыз дип, менә научный коммунизмны мин укымадым, име? Училищеда юк иде ул. Фәнни коммунизм анда укырга туры килмәде. Һәм миңа риза булсагыз, ярый, без булай гына 4 куябыз диделәр. Риза булмаган куя инде. Менә Казан актерлык мәктәбе дип әйтегәйме? Һәм Петербургның актерлык мәктәбе. Белем бирү юнәлешеннән әйтәм. Буларны чагыштыру урынлы булырмы, юкмы, аерма зурмы, сез аны сиздегезме? Минемчә, чагыштырулар бик урынлы да түгелдер, әйме. Мәскәү мәктәбе, Питер мәктәбе дигән сүзләр дә бар инде ул. Аннан педагогта анда тора, ул ниндидер үзенең мәктәпләре. Хәзер бик төрле мәктәпләр баралар, һәм бер үк спектакльдә, бер үк театрда берничә мәктәп юнәлешендә булган артистлар да була, режиссердан да тора. Ләкин ничектер барыбер да алар бездәге шушы Станиславский системасы буенча дип әйтегәндә, без тормышчан. Менә Башкорт театрында бераз романтик рух белән башлангычыннан бирле улаймы? Бездә менә Габдулла Кариевлар чорыннан башлап без реалист мәктәп, реализм мәктәбе. Бездә һәм ул шулай тормышчан булып дәвам итә, заманча алымнар белән. Питердагы мәктәптә анда бәлки ул бит әле актер театры и кино дип бирәләр. Кино инде ул бик табигыйлекне сорый бит, әйме? Шуңа күрә анда психологик юнәлеш күбрәк, эштән сизү, хисләрне нечкә итеп бирә алу, керфегеңне селкетеп тә ниндидер үзеңнең кичерешләреңне бирә белергә кирәк кебек инде. Булай, менә безнең Камал театрында бит Илдус Әхмәтҗанов, менә шуннан күрә аласыз, ул Питер мәктәбендә укыган, ул Афарин, нинди генә жанрда, нинди генә пландагы геройны бирмә барсында ул җиренә җиткерә белә. Шуңа күрә артистның талантыннан, тырышлыгыннан, игътибарыннан килә. Кайбер талантлы артистлар да бик игътибарлы булмаганнарны беләм. Тырыш булмаганнарны, талантка гына ышанып бетергә ярамый. Менә югары белемле, талантлы Луара Шакирҗанова ның сәхнәдә актерлык гомере дип әйтик, узын булмый. Дөресен әйткәндә шулай бит. Бер караганда. Бер караганда. Кәрим Тинчурин исемендәге әле ул вакытта Күчмә театрда 6 сезон, 6 ел сез эшлисез. Һәм ни өчен дигән сорау туды. Мин ул ни өчен дигән сорауга сезнең хатирәләрдән, истәлекләрдән җавап та таптым кебек. Бер караганда күчмә тормышның авырлыклары, әйме, һәр вакытта юлда. Икенче яктан бер генә репертуар елга, бер генә спектакль, ничектер алга китеш үсеш юк. Менә шулар гына сәбәп булды микән дигән сорауым бар. Бәлки башка әле без белмәгән, ишетмәгән үзенчәлек сәбәпләр дә булгандыр сәхнәдән китәргә, сәхнәне ташларга. Ул
Анда безнең белән эшләгән танылган актер Марсель Җаббаровның сүзе искә төшә. Бу театрда, бу тәгәрмәч өстендә йөргән театрда бер генә ел эшләгән артистка да алтын һәйкәл куярга кирәк дип шундый сүзе бар иде аның андагы шартларга инде. Әлбәттә, хәзер инде бөтенләй башка шартлар, юлда йөрүчеләргә дә. Мин үземнең яшьлек дәртем белән театрга, сәхнәгә булган әле яңа романтик рухта мин аны сизмәдем. Анда авырлыклар бик күп иде, бик күп. Ул бызлы стеналы клубларда кыска җиңле күлмәкләр белән уйнау, ул тракторларда, ул баташыма карлы юллардан барулар, алар ул вакытта ничектер шунда сизелмәгән. Ләкин ансына да түзәргә мөмкин булган булыр иде. Менә чынлап та ул миңа бик мөһим булды. Менә шартлар шундый иде анда. Куя бер төркем белән, анда 3 төркем иде. Бер төркемгә спектакльне куя режиссер. Режиссерлар әйбәт миңа эләкте. Анда шул үземнең укытучым Рифкат Бикшәнтәев ул вакытта анда эшли иде. Ул безгә кызыклы гына спектакльләр куйды. Төпрүләрдә идем мин. Яшьләр аз иде ул вакытта ничектер. Беренче булып йөрдем инде мин анда. Осмотрларда да мин җиңәм, комсомол секретаре да мин. Югыйсә менә шулай үсәргә әле Равил Абитумашев, Равил Рахимович баш режиссерның сүзе, мин сиңа рекомендация бирәм, әйдә партияга кер. Мин килүгә менә. Мин менә шул вакыттагы үземнең русчагы сүз татарча да әйтәләр бит, наив. Хәтерлим, чын йөрәктән әйткәнемне. Равил абый, мин бит әле алай коммунист булырга үземне лаек сизмим. Менә минем чынлап шулай җавап бирдем. Шикерсез сүзләр. Менә мин нәрсә дип уйлаганмындыр инде ул партиялар турында. Бик шундый заманда үстек бит инде без, идеалләштерелгән. Шулай итеп мин анда әйбәт кенә уйный идем. Һәм мине менә бер елга гына дип чакырды министрлык. Аларга кирәк иде мәдәният министрлыгында югары белемле, татарча да белгән, театрлар буенча бер белгеч. Бер елга дигәч, мин аңа ярармын әйтәм. Ягъни сезнең әле күңелдә театрга кире кайту нияте белән бер елга гына бөтенләйгә дип уйлап китү дә булмады ул. Бер ел эшләдем һәм әлбәттә анда ул үзе бер Горькийның Май университеты кебек анда эшләвемдә ул миңа бик файдалы булды. Бөтен Казанында, мәдәни Казанында кайнап, рәссамнар белән бөтен ничә театр, рус театры, татар театры, аларның спектакльләрен караулар, драматурглар белән эшләүләр, музыкантлар, концертлар һәм үзем дә инде шунда мин радио, телевидениедә культура яңалыклары дип тагын ниндидер кичәләр алып барып кирип киттем мин ул эшкә. Әмма анда язу сызу да бик күбәйе, коллегиялар, министерство бюрократия эше дә, кагаз эше дә. Әмма димәк мине ышаттылар, миңа ул вакыттагы министр да Алиев безгә син бик кирәк калмыйсыңмы дигәч инде мин яңадан теге тракторларны күз алдына китереп ярамый әйтә, мин анда барбер Шекспирны да уйный алмыйм инде, мин анда Чеховны да уйный алмыйм инде дип менә шулай ризалашу булды инде ул. Сезне бит мәдәният министрлыгыннан Марсель Сәлимҗанов театрга чакырып ала. Актер буларак түгел, музей мөдире буларак. Сездә менә ул вакытта бу тәкъдим дип әйтик, ниндидер хисләр, ниндидер фикерләр нәрсә уятты ул сездә? Ул эш буенча без бит инде театрлар белән, җитәкчелек белән һәрвакыт нидә, элемтәдә, язу сызулар, анда нәрсәләр, очрашулар, ул шулай күзәткән инде, ул аның үзенең укучысын бюрократ булып утырмай инде монда. Әйдәле менә миңа сөйли белә торган, сәхнәдән кичәләрне алып бара торган, артистлар турында сөйли торган, синең сөйләмең бар, син сәхнәдә булганда мин тыныч дип менә шулай ул бездә музейга кеше кирәк диде. Лора ханым, әйтегез әле, менә ул вакытта сездә шундый сорау тумадымы? Ни өчен әле мине Марсель абый музейга актер буларак чакырмады микән дигән. Чөнки сезнең тәҗрибәгез бар, югары белем бар, талантыгыз бар. Әйме, ул вакытта менә куеп куйган әзер кадр. Күрмәгән инде димәк, нишлисең? Ул вакытта безнең анда театрда аның группасына кызлар бик күп иде. Яшьләр әйме. Белмим инде менә шулай, югыйсә мин ой вакытны минем спектакльләрдә уйнысым килә.
ролына карап. Әмма икенче яктан мин сүз белән күбрәк күренгән бедер. Шуңа күрә бит мине Рифкат Бекчәнтәев менә шул Тукай филармониясында миниатюрлар театры ачырга хыялланып йөрде ул. Һәм ул мине һәм бер егетебезне сүз буенча чакырды. Менә сез минем Нәфис сүз буенча булачаксыз дигән шушындый мәгънә белән мин аңа бик риза. Мин кичкенәдән инде менә шул ул вакытта теге чынаякны я стаканны авызына китереп радиодан тыңлап, аның тавышы кебек яңгырый бит инде. Казан сөйли. Мәскәү вакыты белән шулай итеп инде аннан мәктәптә радио булды. Анда мин алып бардым. Ул бөтен шигырь кичәсеме, бөтен шундый сөйләүләр алып барулар ул инде минем гомер мәктәпкә баскан, мәктәпкә кергәннән бирле. Сездә менә сәхнәдә инде уйнау теләге, актриса буларак, ул кайчан менә сүнде, битте, туктады. Әллә ул барбер яшиме? Ул инде шәм түгел, Даниэл теге менә яндырдык да, хәзер сүндердек диме. Шул актриса, сәхнә, ул бит минем гомер буе бара. Менә шул министрлыкка күчкәч, бик күп кичәләргә, анда шигырьләр, анда шул ук телевидениедә ул үзеңне артист итеп сизү. Ул шигырь булса да үзеңнең ролеңә, йөрәгеңне аңа кушу бит инде. Шуңа күрә мин ниндидер ностальгия кимсенеп, менә мин артист түгел дигән нәрсәне миңа сизәргә туры килмәде. Ягъни сез бер дулкында калдыгыз, менә шушы иҗатыгыз белән. Аннан соң мин һаман театрларда име аралашу да бара. Ниндидер рольләрдә мин күрәм, менә бәлкем мин бу рольне шулай ук уйный алган булыр идем дигән уйлар була. Менә минем сорауым чираттагы нәкъ шуның изенә бастыгыз. Әгәр дә сезгә бүгенге көндә театрда рольләр тәкъдим итсәләр дип әйтик. Театр дигәндә мин монда аерып куймыйм Камал театрын гына. Тинчурин театрымы, Әлмәт театрымы, Чаллымы бар. Театрда рольләр тәкъдим итсәләр, сез нинди рольләрдән баш тартыр идегез? Кайсы рольләрне башкарырга ризалык бирер идегез? Ул нинди дигәне исеме белән әйтергә, исеме түгел, характер белән дип әйтик. Минем менә бер шыр булып алды, ул вакытта әле Кариев театры юк иде, яшьләр театры. Минем я Курчак театрында, яшьләр балалар театрында төрле характерлар өнесе килү миндә бар иде. Характерлар яратам мин, әйме? Мин рәхәтләнеп Курчак театрында да эшләй алган булыр идем. Минем тавышларны бик күп үзгәртә ала идем. Мин менә алар кулланылмыйча калдылар. Балалар булып та, кыскасы менә шулай әле менә Рифкат Бекчәнтәев куйган бер туйлар узгач спектаклендә мин алар лирик, музыкаль героиня беренче шундый пландагы актриса итеп мәхәббәт геройлары Ләйлә белән Мәҗнүн. Шуннан уйныйбыз инде. Бер туктаусыз бик ярата иде аны халык, Сара Садыкова музыкасы, театрга акча китерә торган, без кайтып кермибез гел шуның белән. Шуннан минем апаны уйнаучы Хаҗа Шакурова ничектер Люция апа Фарсина дигән әйбәт актрисалар, менә алар миңа бик якын булып истә калганнар, алар бик талантлылар, мин аларны һәр вакыт искә алам. Мин игътибар иткәнем бар, кайбер танылган гына шәхесләребез үзләренең шул Республика театрында эшләгән шырны әйтми калалар. Күрсәтмиләр имеш нәрсәдә. Белмим мин аның хикмәтен. Мин рәхәтләнеп әйтәм, анда шундый зур Фарсиннар, Нуруллиннар, бик күп танылган талантлы, чын Фәрәсә кайсы театрда уйнарлык артистларыбыз, алар мине бик яраттылар. Мин алар арасында бер шул спектакльдәге төпче кыз шикелле шулай йөрдем. Менә шул спектакльдә минем апаны уйнаучы авырып китте дә, Хаҗар Шакурованы мин уйнаган яшь кыз роленә керттеләр, чөнки ул анда кайчандыр уйнаган. Ә мине шул апам ролендәге шундый аны рус сүзе белән остр характерны диләр инде, акыл өйрәтә торган, син менә булай ит, син иреңнеме? Шуны мин бер кичтә инде менә бүген уйнарга кирәк. Ул инде минем колакта бит инде партнерның сүзләре. Шуны уйнап чыктым да инде Рифкат абый, син монда шәбрәк тә күрендең әле дип шулай әйткән иде. Менә характерларны уйнау миңа ул кызык тоелыр иде. Сез гаиләдә 4 бала үскәнсез, 2 мала, 2 кыз, Амур, Нил, Лена һәм Луара. Мин дә уйлар идем, шыраклыгына күренештер дип, әгәр дә бер генә баланың исеме елга исеме белән аталса.
Димәк, монда ниндидер бер закончалык, Географлар түгел, үзләре әти белән әни математик, немец теле вакытта әни. Ниндидер закончалык бар кебек. Ни өчен шулай исем бирелде микән сезнең балаларга? Ул менә шулай уйламаганда киткәндер инде. Заманы шундый, безнең авылда анда, безнең мәктәптә мин укыган вакытларда бөтен Европа исемнәре. Менә татар исемнәре кушырга уялдылармы, курыкканнармы, заман шундыймы? Әмма аңа карап әле кемнәндер ишеткәндә бар. Лена әйттем аны. Әле ярый барыбер дә Василар, Иваннар дип кушмаганнар бит. Робертлар, Фердинандлар анда Европа исемнәре татарчалашып бетте инде, әйме. Һәм безнең класстадан да Рая, Рита, Флора, Клара, алар бик күп инде. Безнең елга туры килүе, мин хәтерлим әти белән әни Рафакта укыганнар инде шул 37нче еллар. Алар әле Таҗигизатны, Кәрим Тинчуриннарны сәхнәдә күргәннәр, шундый сөйлиләр иде театрга гел йөргәннәр. Бер тапкырды без килеп утырдык, безнең алдагы пар бер-берсе белән сөйләшәләр, әни белән әти иләнешкәннәр генә. Амур уянмады микән инде, Амур йоклый микән инде. Безгә шул исем кулакка кирип калды. Малай туса бездә Амур кушарбыз дип. Менә шулай итеп Амур булган. Аннан соң Лена апа ул Актанышта яктарында булганнар алар башта сугыш вакытларында. Ул якта Лена исемнәре бар, менә ничектер Амур, Лена, Сибир елгалары Лена. Әмма ул Лена апа безнең үлгән. Biz 55 бала тапкан ул. Менә 3 яшендә үлгән, әмма аны сөйләүләре буенча ул кызы янында менә булай җырлый бер артист булган булыр дип сөйләр иде, инде бик шундый үзенчәлекле кыз, матур кыз бала булган, бик юксынганнар аны, шуңа күрә инде Нилабидан соң Лена апа кыз тугач Лена кушканнар. Әмине Луарны абыйга да әйткәннәр инде, олы абый миннән 13 яшькә менә бер матур елга исеме тапты. Мин инде соңыннан көләдер, әле ярый Печора, Ангара елгасы кушмагансыз, бик әйбәт кенә кушаматларым булыр иде. Безнең күрше авылда алар бергә укыттылар, аларның миннән алдарак бер кызы туган, Карл Маркс исеменең кызының исеме Лаура кушмакчы булганнар алар. Ничектер авыл советында Луара килеп чыккан. Менә шуны әтиләр аннан соң шул исемне игътибар итеп, бу да бит елга. Бөтенесе елга булсын. Менә шул аның тарихы. Исем тарихыннан әле сезнең бит әти-әниләрегез ул вакытта исән була, сез үзегезнең икенче исемне куштырганда. Зөһрә исемен. Менә аларның карашы, аларның мөнәсәбәте, фикере нинди булды? Сез менә бу исемне алгач тагын. Бер нинди дә андый каршы килүләр әти-әни тарафыннан мин сизмәдем. Шушы театр юлыннан киткән уңайда да алар тыныч кына кабул иттеләр. Безнең акыллылыкны күрделәр микән? Каядыр жүләр җилбәзәк түгел, әйме? Әти әле менә соңгы елларда мин аларны үз яныма алып килгән идем инде, индер кичәләргә. Әти, мин шуны эшләргә ниттем, киттем дип әйтәм инде. Кайтам, әйбәт булды. Кызым, мин беләм, син эшләгән шул һәр вакыт әйбәт. Әти, мин әйтәм, каян алай дип әйтәсең, каян беләсең син мине? Мин аны инде балачактан беләм. Менә алар ничектер сизгәннәрдер инде. Шуңа күрә әти белән әни алар заманында атеизм чорында әйтмәгәннәр генә. Әти бик матур итеп азан әйтә беләдер. Ул аны соңыннан инде дөньялар үзгәргәч әйтте. Алар аятул курсиләрне белгәннәр. Соңыннан укыйлар. Без укыганда Совет чорында андый нәрсәләрне әйтергә алар курыкканнар, инде ярамаган. Кая инде анда иписе килсә дә ураза тотмыйлармы дип укучыларны кырсыткан чор бит ул. Әмма әнинең хәтерли менә шулай кичкенә вакытта, сабый вакытта кызым менә чистарынгач, мунчалардан чыккач, шишмәләрдән су алганда, сез сабый бисмиллаһир-рахманир-рахим дип әйтте, матур теләкләр телә. Бәхетемне, тәүфигымны бир, теләшкышлары бир дип менә шушы әнинең сүзләре мин аны гомер буе әле өстидем, әти белән әнигә озын гомер бир дип. Ансы да дөрес булды. Менә шулай итеп алар соңыннан бик динле генә кеше булып чыктылар үзләре, әйме. Безгә инде Зөһрә дигән исем миңа Равил Гайнетдин безнең мөфти, алар театр училищесында кушадыр укыдылар, без танышлар идек инде, аннан соң алар Бохарага укырга киттеләр. Ничектер җәйкене урамда очраштык Казанда, аның алдыннан гына кайсыдыр бер гастрольдә миңа бер әби шулай: "Кызым, син менә үз исемебезне куштыр әле.
дога иттиреп дигән сүз әйтте. Сезгә күңелгә сеңеп калды. Андый нәрсәләргә мин ышанам, чөнки менә шундый ук авылда йөргәндә бер гастрольдә мәҗлескә, дини мәҗлескә эләктек тә садака бирүне генә аңлыйбыз бит инде. Ничек булса да, пионер комсомол булсак та. Мин дә шулай бирдем, эләштем, шунда дугалар кылып. Менә мин шаккатам, шул төнне миңа төш керде. Безнең авылда бар иде, аны кемнәрдер хәтерлидер әле, Күллеким авылында Васил исемле безнең мулла абзый. Ул тыныч кына, тыйнак кына яшел чапаннан йөрде ул. Башында аның барыбер ак чалмасы бар иде. Шулай сизелмичә генә ул безнең авылда яши. Дин әле көчле түгел. Менә миңа шул төнне шушы Васил абый, инде мин бала вакытта белгән абый, мин инде хәзер профессиональ сәхнәдә. Ул миңа шул көнне менә яшел чапаныннан кулымны кысты. Рәхмәт кызым ди. Мин шаклар каттым, әнигә сөйләдем. Димәк, менә ниндидер бәйләнеш, димәк, минем шушы Аллаһ Тәгаләне бар дип ышануны миңа бирә башлады. Андый ниләр, мизгелләр минем тормышта алар бик күп, я төш белән, я нәрсә белән аңа сизгертеп, белгертеп тора. Аерым бер тапшыру кирәк. Шуңа күрә миңа Зөһрә дип әле исем куштыра белгәнедин дигәч, ул әйдә кушабыз дип инап киттеләр алар мине. Аның хатыны абыстай Зөһрә бит инде. Мин әзер түгел яңа исем. Мен әйтәм, менә әнинең дә бер дус хатыны гомер буе Зөһрә исемле сирәк исем иде әле ул. Менә сезнең каршыда да абыстай Зөһрә булсын дидем. Менә шулай итеп Зөһрә, Финляндиядәге татарлар, анда мин баргалап биргән вакытта спектакльләр куеп, аларга бик ошады. Без сине Зөһрә дибез, безгә ниндидер башка исем кирәкми, без мөселман татар исемен яратабыз. Әйтегез әле, менә сезне байлык һәм muhtajlık дип әйтик, bu dünyada нәрсәгә өйрәтте. Әйтергә кирәк, сез дә бит инде бу дөньяга аваз салганда кем әйтмешли, көмеш кашык белән тумаган. Сугыштан соңгы еллар, күп балалы гаилә, укытучылар. Мин, Аллага шөкер, абыйларыма, апаларыма эләккән теге азыкның санап торган чагын күрмәдем. Ул инде Сталин заманы шактыгына ил төзелә башлаган, әле әнинең әйткәнен хәтерлим мин. Бәхетле бала булырсың, кызым, менә син 4нче бала, 5нче бала булып тудың. Сталинның бер ние чыга шунда, күрсәтмәсе. Акчалата ярдәм буенча шушы күп балалы гаиләгә һәм ниндидер мин тууга зур гына бер сума булган, һәм инде ай сайын, ел сайын шулай бирелеп барылган. Шуңа күрә мин ул чорда инде Аллага шөкер тамагыбыз тук булды. Укытучыларга ниндидер шундый чорыйды ул, мин аларны хәтерлим, менә песок кайткан, он кайткан, утын кайткан укытучыларга бүләләр. Без аш түгел, безнең өебез җылы, Аллага шөкер. Һәм шулай итеп инде аннан соң барыбер дә сакчылык, экономия дигән нәрсәне күреп үскән инде без. Һәм аннан соң бит инде безнең чорда карточка талон заманнарында күреп алдык инде. Күп яшибез бит дигәнә күрмәдек инде. Шуңа күрә мин бүгенге көннән бик канәгать. Теләсәң кайсы әйберне алып кияргә була, кайсы әйберне алып ашарга була, ләкин исраф итү дигән нәрсәне ул минем Лена апада бигрәк тә көчле иде. Бер тамчы суда былай гына акмасын. Мин алаяк булып бетә алмыйм, әмма шулай да мин экономия, сакчылык дигән нәрсәне аңлыйм, беләм. Чөнки күрдек без бөтен нәрсә мул булып безгә әзерләп куючы булмады. Үзебезнең шушы интеллигент акчасына яшәргә туры килде. Шуңа күрә әйбер алган вакытта да менә ул бу чиракка да ярасын, тегесенә дә, теге елга да, бу елга да мин бик ул яктан миңа сорыйлар, синең ул әйберләрең менә универсаль әйберләр, әйме? На все века урыс әйтмеш. Әңгәмәнең темасын башка яссылыкка күчерик әле. Цитата сезнең бер интервьюдан. Моның кайсы елны әйтелгәнен мин таба алмадым, әмма ләкин аның мәгънәсе аннан үзгәрми. Берничә дистә елдан безнең татар теленең аһәңе бозылыр дип уйлыйм мин. Һәм шуңа ышана башладым. Менә бу ышануларга нәрсә сәбәпче? Мин хәтерлим, менә Прозат Исәнбәт исән вакыт, ул инде димәк 90-нчы елларның ахыры узган гасырда, аның юбилей уңаеннан миңа әңгәмә, аның белән эшләргә кирәк иде, без сөйләштек, аның белән сөйләшү бик Нәкый Исәнбәт, ул үзе бер инде мәктәп.
Сораулар ул җавап бирә. Аның хәтта бер ние җавабы бик кызык калган. Мин ул мәкаләнең исемендә 20дә һәр сорауга җавап бар иде. Шулай ди ул. Ә менә хәзер ди, мин ди синең соравыңа җавап бирәм ди, әмма мин тагын бер 10 минуттан башкача да уйлый алам. 2 көннән мин шушы соравыңа тагын башка җавап таба алам. Менә шулай икән ул яши ди, әйе. Мин аның белән ул вакытта, менә 90нчы елларның башы ничектер башта бит әле хәтерләсәгез, радио телевидениегә килгән кешенең дә тексты була, аны алдан әйбәтләп төзәтәләр, укыйлар, бер нинди хата юк анда. Әйтелешендә дә. Шуннан китте безнең ирекле сөйләү, карамасын гына урысча, татарча батып җимереп сөйләшсен, әмма менә имеш ирекле булсын. Булай әле туа ул җөмләләр. Һәм китте инде бик инде шундый сөйләм эш пыштыра торган. Шул турда сөйләштек тә, Проза таби да әйтте инде. Бу караганда татарча сөйләттерергә тырышу ул әйбәт, ләкин менә ул нормага кирип китсә, менә шулай урысча, татарча бергә кушып сөйләү ди. Мин аңа менә шулай күзаллап әйтте. Аны мин үз фикеремдә аңлыйм, сез килешәсезме дип. Менә нәкъ шулай, мин дә шуннан куркам дип шулай әйтеп, менә шул нәрсәгә килдек бит менә хәзер. Бу нормага кирде бит хәзер. Белмим инде, русча сүз кушып сөйләшү инде ул гаҗәп. Менә читтән килгән русча белмәгән татарлар аңа бик игътибар итә инде. Нигә сез татарча гына сөйләшмисез, нигә сез рус сүзләрен кушасыз дип. Минем үземнең дә бер тиз генә әйтеп алам, менә Сочида бер елны анда ял иткән вакытта актер санаториясында татар тел укытучыларын китергәннәр иде, ничектер алар да ялга Татарстаннан һәм Чечнядан килгәннәр иде, шулай хатын-кызлар, укытучылар. Минем белән сөйләшүчеләр күп инде танып та, һәм бирәктә чит җирдә булганда мин аңа шулкадәр гәрьләнәм, шулкадәр түземсезләнәм, ярты сүзләре русча. Мин әйтәм, җанашларым, сез татар теле укытучылары, менә тыңлагыз әле Чечнядан килгән ханымнарны. Бер генә рус сүзе ишетәсезме? Ничек үзләренең телләрен хөрмәт итәләр, беләләр. Ә нигә сез әйтәм, ярты сүзлек русча, бездә татарча юкмы ул сүз? Игътибар белән, контроль белән. Бик матур бит безнең әгәр дә сөйләшсәк, татар теле бик матур яңгырый ул. Менә шул нәрсәгә игътибар иттем. Хәзер дә шул нәрсә. Аннан ничек котылыргадыр инде, белмим, Даниэл. Менә сез инде гомер буе диярлек сәхнәдә чыгыш ясыйсыз. Сез концертлар алып барасыз, кичәләр алып барасыз, танылган шәхесләр безнең юбилейларын үткәрәсез. Менә татар эстрада сәхнәсендә нәфис сүз жанры дип әйтик, әйеме? Гомер буе шушы юнәлештә эшләгән кеше буларак. Бүген бу жанр безнең ни хәлдә? Аның сыйфаты ни дәрәҗәдә? Бәлки безнең бер никадәр алга китештә бардыр бу соңгы вакытларда, менә бу нәфис сүзгә, туган телгә, шигырь укуга, нидер конкурслар этәргеч бирми калмагандыр, бәлки. Әлбәттә. Ниндидер бер шөр минем яшьлекләргә туры килгән вакытта татарча алып баручылар алар аз иде. Шуңа күрә миңа бик күп эшләргә туры килде. Аллага шөкер. Язучылар, шагыйрьләр, луар алып барсын, луар шигыремне укысын радиодан дип шундый чор иде. Хәзер татарча матур гына сөйләп алып баручы җегетләребез, кызларыбыз, яшьләребез бар. Бик шатлыклы. Һәм нәрсә турында алар сөйлиләр, иштәлек. Каядыр җиңелчәгә китте бит инде, хәзер шундый уен шикелле итеп алып барулар. Ансы да бара, ансында кабул итә халык. Соңгы мин алай бик теге бөтен концертка бара торган кеше түгел, гафу итегез, әйме? Мин ничектер инде. Барсын карап бетерү мөмкин дә түгел. Юк, мин бөтен җырчыларны беләм дип әйтә алмыйм. Минем яраткан берничә җырчылар шулай бар. Каядыр телевизордан тегеннән монда күреп алган вакытта берәр җырчыны, берәр 5 минут мин аңлыйм, әйе шулай, әмма кич буе концерт тыңлап утырырга мин вакытымны жәллим. Беренчедән. Икенчедән, алар бик күп, аны карап бетереп булмый. Һәм мин сөйнәм, халкыбыз бара, бөтен заллар тулы, концертны ярата, җырны ярата. Ул җырлар әлбәттә истә дә калмый инде хәзер, әйме? Безнең замандарак бит әле ул бер җыр ишетсәң, ул шундук йөрәккә үтеп керә иде. Менә эстраданың җырчы кызларыбыз бик күп. Әле каядыр шушы яңа чор башланганда дип әйтәме, яңа гасыр
киемнәре дә, тотышлары да тегесенә мысына бик күп иде, ниндидер минем кимчелекләрен күрү. Хәзер Аллага шөкер дип әйтик, алар үзләрен заманча матур гына тоталар. Европача инде күбесе, шулай ук милли киемнәр дә бар. Ул яктан яхшы. Әйбәт кенә үсеш бар дип уйлыйм мин, каядыр күрәләр алар, зәвыкны үстерәләр. Зәвык кирәк иң беренче. Һәм эштән синең эштәлегең булырга тиеш. Сәхнәдә бөтен нәрсә микроскоптагы шикелле күренә. Буш җырлыймы ул, буш сүз сөйләме ул, яки ул аның әйтәсе килгән сүземе тамашачыга. Менә мин шушы сүзне әйтеп, бүген сезне менә шул турыда уйландырырга телим. Менә шушындый проблема да бар бит әле. Менә шушы нәрсәләр һәр сәхнәгә чыккан кешедә булырга тиеш. Шулай булмаганда ул бүген бар, иртәгә онытылачак. Менә шундыйрак эстрада, менә бу татар сүзе быел жюрида да булдым, бик күп тыңларга туры килде. Прозаларны күбрәк тыңладым. Шунсы кызык менә истә калды. Авыл җирләреннән олырак яшьтәгеләрнең тыңлаган вакытта колак рәхәтләнә. Анда бөтен логика дөрес. Анда нәрсә сөйләгән аңлыйлар алар. Татар аһәңе баранда, татар сүзләре баранда, анда теге кыж бабай дип сөйләшмиләр инде русчалатып, лижба дигәннән. Анда 3 градус. Мин шуңа шаккатта, мин шаккатта булмый инде русчадан аларга әйтүче юк. 3 градус, 5 градус, алар 5 градус, 3 градус. Теге аның шундый кагыйдәсе белән русчага күчәләр. Ә монда мин әйтәм, менә өлкәннәр авыл җирендә безнең чын сөйләм калган. Чөнки алар нәрсә сөйләгәннәрен беләләр, шуңа шул сүзгә басым да төшә. Рус мәктәбендә укыганнар, рус аралашып үскәннәр, алар татарчаны өйрәнеп сөйлиләр инде. Аларның әле менә моннан ук чыкмаган олайы. Әмма балалар искиткеч. Һәм менә бу шаян тываны да әйтеп китәргә кирәк, күпме балалар анда өйрәнәләр, алар белән эшлиләр, алар кызыксыналар. Бер тапкыр барам, троллейбустың алдына гына утырып, бер остановка, бер тукталыш, бер кичкенә генә 5 яшьлек малай һәм әнисе белән шигырь яддылар булар. Радио тирәсендә төшеп калмый. Сез әллә шаян тывага барасызмы? Менә аларның күзләре балкып тора, яратып йөриләр, татарча сөйләшәләр. Менә шулай булганда өмет бар. Өмет юк түгел. Бераз аһаң үзгәрер бәлки, әйме. Менә бу турыда соравыгызны онытмагыз, мин нәрсә дип әйтәсем килә. Менә белмим мин кайвакыт үзем дә аптырыйм инде. Әллә безгә безнең татар теленә, татар сөйләменә кирәкми микән ул басым дим. Менә бармас диләр инде алар, бәрбер аңлый инде, килмәс, үлмәс. Ә бит өйрәтү татар кагыйдәсе, менә мин үзебезнең укучыларны үлмәс, мас үзенә ала. Ул үзеннән тагын да шуны казгыйландыра. Андый сүзне дуслар әйтмәс, ди Муса Җәлил, мине сөйсәләр, әйтмәс түгел. Әмма безнең шулай әйтәләр журналистлар һәм халык бәрбер аңлый. Нигә соң әйтәм, тегеләй дә булай да ярый дигән кагыйдә генә чыгарып куясы бар микән әллә дип уйлый башлыйм инде мин. Беләсезме, менә тагын журналистикага әлбәттә кирәк, сәхнә төледимичә, дөрес сөйләм буенча бер укытучы кирәк аларга. Бу турыда 90-нчы елларның ахырында ничектер бер дәүләт советында очрашу булды безнең Фәрит Мөхәммәтшин белән дә иҗат кешеләре. Һәм шунда шундый сүз кузгатканны хәтерлим аны. Мин дә җөпләдем, мин дә әйттем әле аны. Безнең хәзер менә журналистлар нәкъ шул бөтенесе кайсы яктан килә, шул үз телендә сөйли башлыйлар, дикторлар бетте. Шул вакытта мин әйтәм, менә барыбер дә журналистикага дөрес сөйләм буенча укытучы кирәк, аларга өйрәтү кирәк. Бу зур дөнья, дөрес сөйләү. Әмма ул ничектер тормышка ашмады. Ул бик кирәк, бүген дә соң түгел ул. Бүгенге көндә яшь режиссерлар арасында бәлкем тамашачыны шаккатырам дипме, әллә инде яңалы кертәм дипме, шул тамашачыларны, театр белгечләрен, зыялыларны да ниндидер канәгатьсезлек тудырган кайбер спектакльләрне дә күрергә туры килде. Менә моннан берничә ел элек безнең Кариф исемендәге яшь тамашачылар театрында шундый тәҗрибә, эксперимент спектакльләр булып алды, бәхәсләр уяткан иде.
Менә күптән түгел Тинчурин театрында Туфан Имаметдиновның Идегәй дастаны буенча куелган Идегәе да бәхәсләр уятты, аның теге тарихи мәсьәләсендә дип әйтик инде куелышында. Әле менә безнең танылган яшь режиссерыбыз Айдар Җаббаров, ул Россия дәүләт премиясын алды, шулай бит. Тукай туган көненә Тукайның яңа образын ул тәкъдим итте. Әле ул спектакль түгел, әмма ләкин шактый резонанс тудырды дип әйтергә кирәк, бигрәк тә шушы әдәбият сәнгать белгечләре арасында. Анда Тукай безнең кара күзлектән берникадәр бөкрәйгән, берникадәр шундый җиңелчәрәк, сәеррәк образда килеп чыкты. Монда инде төп аргумент дип, менә режиссер шулай күрә дип әйтәләр. Режиссер шулай күрә. Бу образны шулай күрә, бу тарихи вакыйганы шулай күрә. Моның белән дә килешергә мөмкиндер, әмма ләкин әгәр дә режиссерның шулай күрүе тарихи фактларга нигезләнмәсә, гореф-гадәтләргә нигезләнмәсә, татар менталитетына каршы килсә, аны ничек аңларга? Юк, алай булырга тиеш түгел. Безнең менталитетларга каршы килергә тиеш түгел. Без тамашачы өчен, үзебезнең халкыбызның милли рухын ныгыту өчен эшлибез. Менә ул яктан шушы фестивальгә килгән Чечня, Адыгей, Дагестаннар алар үзләренең эпосларын, хәтта аларның директоры, җитәкчесе менә Дагестанның әйтте дә, без үзебезнең тарихи эпосларга күбрәк тукталабыз, чөнки без кечкенә халыкларбыз. Без менә шушы дөньядагы глобаль системада югалып калмас өчен без аларны күтәрәбез, үзебезнең буынга дип дөрес сүзләр. Бу мин килешәм, теге мөгез чыгару экспериментлар алар бар. Алар булырга да тиештер инде, гел бөкслегенә әйе. Әмма анда бик талантлы булу кирәк, андый эшләрне эшләгән вакытта, белемең дә булсын, талантың да булсын, һәм халкыңны да белү кирәк. Минем каядыр укыганым бар, менә режиссерның аның ике кылак түгел, аның өченче кылагы да булырга тиеш. Үзенең артындагы халык, публика, тамашачы, тамаша залы ишетерлекме ул әйтергә теләгәнне, аңларлыкмы? Ул әлбәттә өстәрәк барсын, ул сәхнә дә биегрәк бит инде, публикага ияреп бару кирәк түгел, ләкин дөрес юнәлештә күтәрергә кирәк халыкның зәвыгын да, кайвакыт бөтенләй икенче юнәлештә китә. Ул безнең халыкка кирәк түгел. Мәсәлән, Европаның ниндидер менә дигән спектакльләрен татар авылына барып күрсәтсен, ул анда уңыш ирешмәячәк әлбәттә. Шулай ук безнең халык театрларын караганда да халык тамашачы үзе рәхәтләнеп, кул чабып карап утыраймы, ләкин аны инде без Мәскәү башкала дәрәҗәсендәге спектакльләр белән чагыштыра алмыйбыз. Алар бөтенләй икесе-ике. Ясылыкта. Ансы да бараның. Ләкин барыбер дә һаман бер урында театр бигрәк тә ул заман белән бергә үсә бит инде, үсәргә тиеш тә. Менә Тукай дидең, мин башта мин ул без бит Тукайны Илдус Ахмаджанов образында күреп күниккән. Монда тамашачыга Тукай бөтенләй башка образда диссонанс тумый микән тамашачыда Тукайны күреп. Без бит Тукайны булай күрдек. Ни өчен ул хәзер булай? Мин дә нәкъ шуны әйтмәкче булдым. Без хәзер Тукай дигәч менә чынлап та аңа Илдус Ахмаджанов бик туры килгән иде инде бит, шигъри күңеле, җаны белән, кыяфәте белән, тыйнак кына, спай гына. Ул бит инде аның беренче еллары түгел, ул аның менә Акчуриннар гаиләсенә барган, инде Тукай булып ирешкән чаклары, ул анда үзен тота да белгәндер, кунакта да, шул турыда спектакльләрдән беләбез. Әмма менә безнең Айдар Җаббаров, мин әле аның бу Тукай бәйрәмен укыганны да белмәгән идем залда утырган вакытта. Мин әйтәм, быел ничек башкача икенче миңа ошады. Читтән килгән ниндидер ниләр тамашачылар, Казанда шулай инде, Казан ничек, анда теге бизәлешләр, декорациялар, барысы да теге трамвайда барулар, чын шикелле. Ләкин бит безнең Айдар Җаббаров, менә мин үз фикеремне әйтәм, ул шәһәр малае, шаллы егет, шәһәрләрдә русчаны әйбәтрәк беләләр, ул яктан Шаллы шәһәрендә татарчаны да, русчаны да яхшы беләләр. Ул миңа ошый. Менә Рамил Вәҗиев безнең. Ул Гаяз Исхакыйның бөтен томнарын укып, Мәскәүдә укыган елларда, бездә Казанда Фәрит Бикчәнтәев дә укып, Мәскәүдә дә укыды бит инде ул, режиссерлар әзерли торган институтта, курста.
шул Исхакыйны өйрәнеп, үзе шуны аңлап, менә шушылай тизеп, ул бит тормышмы бу дигән спектакльне эшләдеме. Ул менә Әлмәт театрында куйды, ул әле өйләнмәгән иде. Ул әсәрне укый, үзе куя, үзе сценарист, үзе һәм Мин аңа бары тик афарин дип кулгына чабасым килә. Анды егетләребез күбрәк булсын. Аны бит инде Мәскәү, Питер театрлары юкка гына чакырып тормыйлар үзләренә куярга. Ул алар дәрәҗәсендә дә, ул безнең Әлмәт тамашачысы карарлык дәрәҗәдә дә проблемалар күтәрә белә. Һәм Тукай мәсьәләсендә мин дә ишеткәләдем. Тукай нигә инде андый пиджаки ышанда түгел минемчә. Менә аның тормышталар нәрсәдер эшләделәр, әмма ул күзлектән ул тормышта да шулай булган бит инде, ул чәчрәп торган индидер булмаган, ул күрелми торган гына күзенең ага төшкәнлектән дә кимсенгән, ул ятим үскән, каядыр ул читтәрәк сыбырак. Аны булай итеп күреп булмый Тукайны. Һәм аның бер рәсеме бар бит, менә алар уйнадылар безнең артистлар. Һәм шул хәрәкәттә тукталып калдылар да, нәкъ шул рәсем экранда хасил булды, кара күзлектән. Нигә аңа гаҗәпләнәсез? Ул бит чынлап та Тукай төшкән рәсем, Тукай менә шундый түгәрәк кара күзлектән. Шуңа күрә ул моментта минем хәтта менә ничектер тәннәрем чымырдап китте, менә әле генә исән булган Тукай менә анда тарихта калды экранда. Минемчә Айдар аны бик әйбәт уйлап тапкан, ул тамашачыга барып җитте бөтенесенә, һәм әле без ишетмәгән, күрмәгән ниндидер ул бит изләренә, ул бит укый һаман истәлекләр, тарихи вакыйгаларны, кем кашандыр күзгә чалынмый, колакка ишетелмәй калганнарны да барсында өйрәнеп, менә шуларны күрсәтте ул трамвайда. Менә әле кайда безнең аны бер китапта, бер кинода, бер спектакльдә күргән юк. Трамвайда күрде Зәйтүнәне, күзләре белән изләде, артыннан төште. Шундый менә шуларны да бирә ул. Менә тормышчан итеп бөтен Тукай тормышындагы мизгелләрне күрсәтү, аны һаман да ачу кирәк әле безнең Тукайны. Әле мөмкинлекләр бардыр, каядыр яткан җир төбен, җир астында, тамырларда. Менә шундый минем фикерем. Бу бит инде фикер алыша торган безнең Таяну нуктасы, әйме? Кемдер килешмәсә килешми, аның үз фикере. Мин үзем безнең Айдар Җапаровка сәламәтлек кенә телимдә шулай эшләп торсын. Мин аңа беренче эшләреннән соң әйтәм, Мәскәү генә тартып алмасын инде сине. Син безнең үзебезгә, татар халкына хезмәт ит. Шулай дип әйттем. Рәхмәт. Луара ханым, безнең әле сорауларыбыз шул кадәр күп калды. Без инде көннәр буе сәнгать театр турында сөйләшеп утырырга мөмкинбез. Вакыт беттеме? Иң беренче чиратта бик зур рәхмәт сезгә менә шундый әтрәфле, эчтәлекле әңгәмәгез өчен. Сезгә әлбәттә иҗат уңышлары теләп калабыз. Үзегезнең барлыгыгыз белән, үзегезнең нәфис сүзегез белән безнең халкыбызны дәвалавыгызны дәвам итәрсез һәм аның нәтиҗәсе дә күзгә күренсен. Киләчәктә Алла бирсә. Бик зур рәхмәт.